хатын-кызлар диярлек бер төрле девизга буйсынып яши. Яратырга, ярамый, кулланырга. Ә менә инде өтерне кая куясын, һәркем үзенә үзе билгели. Сәлам дуслар, PMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген җырчы кызларыбыз Эльвира Хаматова һәм Альбина Апанаева. Эльвира, сәлам. Син мине килгәнең бар. Сине күргән бар, әлеге арсу бүлмәсендә Альбина беренче тапкыр. Ягъни дебют кул чапсак табыла. Альбина, сәлам. Сәлам. Бүләкләрегез карап торам, кайсыгызныкдан башларга икән дип. Әйдә. Синеке бик алсу матур төстә, шундый. Әйдә синекеннән башлыйк. Шундый бүләкләрем бар сезгә. Оригиналь күренә бүләк. Бер бик оригиналь. Менә булайдыр ул. Дөрес булса, ул минем именной хэштег дөрес язылганмы, юкмы? Дөрес. Дөресме? Апана. Юк бит. Алай туры менә була. Менә булай бит. Апана, сезгә менә сезнең музейга бик килешер дип уйлыйм. Бу хэштег белән без Instagramга керәбез инде. Әйе, бу хэштег белән Instagramга кергез дә. Хоп. Әйе, һәм Рәхмәт. һәм мине изләп табабыз дигән. Һәм мине изләп табыгыз, әлбәттә. Рәхмәт. Диск инде, әлбәттә, диск. Бу кайчан чыкты бу диск, кайчан чыккан диск бу? Кайчан чыкканын хәтерләмим инде. Ләкин 15 елга кергән. Ансы рәхмәт. 13-нче елда чыккан. Рәхмәт, зур рәхмәт, Альбина. Я Булат, мен сезгә инде нинди нәрсә алып килергә дә озак уйладым. Яз, хәзер яз бит инде белмим шушындыйрак тостымалар. Моның өстенә кайнар ризыкларында, кайнар нәрсәләрендә куеп була. Менә бу чүпрәк түгел бу. Бу ниндидер башка төрле чүпрәк ялгышмаса. Менә шушындый бераз гына булса да сезнең студияга инде булса алсурак төсләр кертеп җибәрсен дип мисал. Шушындый теләктә яз. Рәхмәт. Кызлар, рәхмәт бүләкләрегез өчен. Әйдәгез тәмле көрәшебезне башлыйк. Сез инде үзегезнең осталыгызны күрсәтергә ашыгыз. Тапшыруның башында мин барыбер кагыйдәне аңлатып узам инде ул. Кагыйдә шартын тапшыру безнең менә бу бирелгән ризыклардан ит, бәрәңге, күреп торасың, чигендер дә бар бүген, баклажан, йомырка, сыр, кишер һәм башкалар, монда яшелчәләр күбрәк. Шулардан инде кайнар аш әзерләргә кирәк. Вакыт күп түгел. Берәр төрле кайнар аш, яисә ул беренче ашмы, икенче ашмасы мөһим түгел. Һәм берәр төрле салат. Шуңа ике төрле ризык җитә, әллә ни башка төрле вакытыгыз әллә ни күп түгел. Шуңа күрә дә Альбина сырыгын дип башта. Нәрсә әзерләр икән Альбина безгә? Мин озак уйладым да бик вакыт әз булганга, мин пешерәм ялкау бәлеше дип талау. Ялкаулар бәлеше. Ялкаулар түгел, ялкау бәлеше, ленивый бәлеш. Ялкау бәлеш яхшы. Шуның өчен безгә кирәк ит, бәрәңге һәм инде тесто камырны ясыйбыз. Өйрәтермен. Башларга? Тута салат ни салат башак? Салатны, бөтен нәрсәне. Апанай салаты. Апанай салаты, бөтен нәрсәне турыйбыз. Башласам була икән, эшкә керешсәм була. Рәхмәт. Я син Эльвира. Мясо по-французски. Рәхмәт. Мясо по-французски ясармын инде. Бүген бәлкем башка төрле атарбыз инде аны. Мясо по-татарски булыр бәлкем бүгенге тапшыруда ул. Ит белән бәрәңге кыздырылган. Гадәттә мин өйдә ясый торган ризыкларның берсе, бик яратып ашыйбыз без аны. Һәм инде салат, шулай ук салат камыр эчендә бәлкем өлгерсәм, шул камыр эчендә бәлкем өлгерсәм. Камыр. Салат. Камыр эчендә салат. Шушыда. Я кызлар, әйдәгез эшне башладык. Уңышлар сезгә. Мин инде әйтеп куйым, сезгә ярдәмгә киләчәк бүген. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар һәм кәчтүрүлләр. Кукмара Сода маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Әлеге табалар заводының фирменный кибетләре Кукмарада һәм дә Казанда. Казанда адресы Павлюкина 14 корпус 1. Һәм искәртәм 15 майга кадәр әлеге кибетләрдә барлык төр савыт-сабаларга, кәчтүрүләргә, табаларга 8% ташлама. Ашыгыз, һәм инде спонсорыбызга зур рәхмәтләрне белдерәбез. Я кызлар, азык телендә ризык турында сөйләшеп алыйк. Язгы туклану һәм гомумән диета инде сезнең өчен һәр вакытта да актуаль мәсьәлә. Альбина күбрәк ишарәләр бит әле монда. Альбина хәзер диетада икән дип. Шулаймы? Булган. Дөрес тукланам дигән була. Нәрсә ул? Менә Булат диета дип һәр кешенең рецепты үзенеке. Рецепты үзенеке, правильное питание дигән нәрсә. Дөрес туклану. Мин дөрес ашыйм дип санап мин чәйнә башыйм дисә мин дөрес тукланам. Менә бүгенге ризыгым, конечно, ул әзрәк дөрес туклану дип әйтмәс идем, әмма дә ләкин кайбер вакытларында ашарга була инде. Ашарга була. Дөрес туклану нәрсә ул? Мәсәлән, йомырканы аерым ашыйсың.
Ағын сарысынан айырып, итне айырым ашыйсың. Юк инде, юк булат. Айырым шәйнәп булмый. Йомырканы ашасаң була, бик файдалы хатын кызларга бик кирәк йомырка. Ябыктырамы? Ябыктыра да настроение күтәрәләр йомырка ашагач. Шулаймы? Әле беренче ишетәм кешенең йомырка ашагач. Мен де алай түгел, мен де шоколад әлбәттә. 2 көн рәттән иртән торып күкәй пешерәм дә ашыйм. Настроение әйбәт. Ярар, сез бит әле безнең яшь аналар статусында икегез дә 3 яшьлек балалар үстерәсез. Балаларыгызның аермасы да шунда гына берсе малай, берсе кыз. Айырмасы бір ай. Һәм бер ай. Синең Султан, синең Мирали. О, Миралига бик күп кеше бәйләнгәндер инде, миңа калганмындыр бәйләмче. Ничә Мирали дип исем куштыгызсың дип. Ну, бик татар исеме түгел кебегрәк. Менә беләсеңме булат, без исемне сайлаганда ирем белән Мира дигән исем ашады безгә. Мира татар исеме. Мира ул татар, мөселман исеме дә. Хәтта Китай исеме дә. Кытай, древнее греческое имя, аның бик күп значениесе бар. Кіріп қарасаң... Ирен Қытай мәлі сенің? Юқ, татар. Біле, қарарға керек интернетті. Тұрсынтай түгілдір бейті. Юқ. Әйе, Миралия. Анарсың, Мира нешіктір қысқарақ деп болып шықты біздің үшін. Тулы исем болсын үшін. Тулы исем, матуррақ исем болыр үшін біз Миралия деп көштік. Білесің ма? Шалтыратып сырайлар. Миралия. Әйе, бізден шалтыратып сырайлар. Қайда таптығыз шындай исемді, значениесін әйтігіз әлі бізге, меңа. Қазір енді біздің Миралия генә түгел, қазір уже тағын 2 бәләкей қыз Миралия. Исемен жерте? Исемен жерте. Қазанда ма, Татарстанда ма? Бірсі Азнақайда, екіншісі Қазанда. Мұң аршысы арасында yok idi дәме? Yok idi. Yok. Міне сен ау, Сирек исем ішінде, сирек исем. Сирек. Сен мұны қазір тапаламақшыласың, что ма? Әйе болады. Сен абу ішіні тапшырмақшы едім. Сендер сәрсісі мен аны іштәгенде? Мен йомырқаны пішірге қоям, әлі башқа ішлер көп екен. Шын көп екен. Еде болай тәуі, пакет қаплай қалайсың? Әйде. Сенің технология мұнсы Бұл емі? бедем технология. Мен енді қазір патентлаштырдым. Шешіремесін сұршам. Қайнасың әрім? Әйбет ме? Қатырақ керек ме? Қатырақ керек, қолынырақ кесетлері бар емі? Кесетлері бар. Шулай қиынебіз біз етіне достар. Ғалмеша, жәлдәмеша. Бармағыңды қой, әйде. Борашуын болады иттен шығара. Сарымсақ білен тапалаған, шынапта бірінші көрем. Бұл өзіне көре. Тәміні сіңдіре енді, сарымсақ тәміні. Әйде. Оны кем еләтті сеған мұнсы? Бұл енді білмейм, пішіре. Бек еш қол үйе асала тұрған ризықларының бірісі бұл біздің ойлада деп әйтіп біттім бетелді. Шоңа көре пішіре еді ол өзінің технологияларын барлыққа келе тұрғанды. Мен, Эльвира, сенің итің тапаланы бітті. Ой, рахмет, Булат. Бұл арада енді біздің емірқада піше баштаған дұрыселәге. Тұра, бұла ма? Бұла. Бұла өзің бек тегес тұрыйсың кебек? Тұрышам енді. Ғұммен қамыр езіқлары еш пішірге тұры келе ме? Ерің сіріме, тәк қатын бүгін сондай заказ есі атын ақырында. Сұрарға да мүмкін. Өзі неде әлкәді әшілі? Рафаэль бит әлесі? Әйе, Рафаэль есімі. Тұрмыш іптәшіні таныштырып өзің? Өзі, ол... Ішли ол біздің бизнесмен. Бизнесмен, аңыз сөзігіне бітіп тұра? Жоқ, зачем сөзігіне түгел, ол қазір... Шын бизнесмен? Нешкейтерге деревянные дома, строитель деревянных домов. Ағаш шертлар сала? Әйе. Әгер бұстар аңдай-бұндай монша ағаш шертлар керек болса, мен ғамара шыға тегіземі, мен табырмын аны. Реклама? Апана ертлары? Апана ертлары. Біз сен ғамында әлбені Ал сенің брендіңен шығар, мені апана дейсің, бұл сенің бренд мұ бұқа? Әйе, бұл менің бренд болып шығайынды. Міне апанайға қарасаң, менің білен бұла берейінді. Әлбен апана береген сөз. Апана бит әлі шындай... Нәсіл. Жоқ, нәсіл, ғана апанай нәсілі. Әйе, Данлықлы, сөйдегәрлер, әйе, медсынатлар болған. Бәк. Арсия қағылышы бар мұл апанайлардың? Іші барып ташмай ма аларға? Бар. Әйтәлер біздің нәсілді однофамилецлар yok деп әйтәлер. Шайма, бір... Апанай бір кеткен екен? Кетті. Демек кеткен енді ол. Бабай да илік әйткәні бар, біздің Пермь яқларында, Мәскеу яқларында туғандар бар деп, әнен Әгірже районан шықпау, Пермь яқларынан, Мәскеу яқларында әйтті.
Әйе. Так. Тек. Яхшы, ә син үзең менә бу апанай дип нәрсә эшлисең? Шул бренд астында. Хәзер бит сез бәйрәмнәрдә алып барасыз түгелмесез икегез? Хәзер Әйе. Бәратна диярлек концертым буларга тора. Я ул турыда сөйләп үзеңдә. Үземнең сольный концерт. Быел 23 апрельдә булачак сольный концерт. Датасы нәрсәсе белән дә булса бәйлеме берәр? Датасы бер нәрсә белән дә бәйле түгел. Туган көне. Туган көнем 2 апрельдә булды. Инде шу вакытыгда инде Вакыт кайдан яшәлгән икән дигән фикергә килдем. Һәм инде 75 яшендә. шуңа күрә быел Кәрим Тинчурин театрында үткәрәбез. Минем концертна катнашучы махсус кунаклар бар. Ольга Софьевна, Диләрә Элтинова, Нияз Софьевна, якташым Разил Исмагилов, тагын Муса һәм Гайса Мәликовлар. Һәм инде менә шушы рәвешле бусысында бу елны башка еллардан узган ел минем беренче сольный программам булган инде Казанда. Һәм бераз гына ничектер каушабрак, инде ничектер җитдирәк әзерләнгән, монсына тынычрак әзерләнәм дөресен генә әйткәндә. Син бик җитди әзерләнмисең менә үстерескә. Җитди Бик түгел. җитдирәк. Эй, монсы яра. Булат, бәлкем дөрес Узган елгач быел. Җитди юк инде, җитди, тик шулай дагы тынычрак әзерләнәм. Күңелгә бик якын алмыйсың инде. Күңелгә теге һәрбер нине мәсәлән, монсы ничегрәк уйлап бетерим икән, монсы ничек тукталып булай булмады бит инде бу. Хәзер нишәргә соң инде дигән паника белән түгел. Инде бу миңа калса ничә еллардан сольный концертларын оештыручылар гомумән инде бик нык тәҗрибә туплаганнан соң бик җиңел генә бик осат кына үткәрә торганнардыр. Менә алга таба минем дә шулай булсын дигән теләктә калам. Яхшы уңышлар тап каласың. Рәхмәт диксез. Әле улың чыгып җырламыймсың? Йо. Хәзер бит шулык модалы тенденция. Гомумән җырга була. Балаларны концертта чыгыш ясаттыру, җырлату. Шулай бит Альбина? Минеке беләсеңме Синеке нәрсә? нишләй? Мин әйтәм, мин концертка киттем, кызым ул әйтә, мин синең белән барам. Син янда нишлисең? Мин бейим дип әйтә. Син җырлыйсың, мин бейим дип әйтә. Ярата биергә. Алып барырга кирәк. Алып барам. Вакыт Концертта? булганда концертка алып Сәхнәгә барам. чыгарасыңмы? Сәхнәдә менә балалы солянкада быел түгел, Узган елда. узган елда чыгарган идем. Ул Катнаштыгыз яшь та 8 ай булды аңа. Бит анда җырламады бит. Җырламады. Менә өйрәтербез, җырларга да биергә дә чыгарырбыз алар бит. Әле бию түгәрәгенә бирдеңме соң аны? Юк әле. Эш туксын инде. Эш яшь. Яра. Ну, балагызны алайса ярар сорау, шундый киләчәктә кем буларак күрәсеңме? Кем булсын синең өчен бала? Минем өчен ул аның туган көне 2 майда, май безнең бит инде шундый бәйрәм, Хезмәт. хезмәт. Ул бик Яз бәйрәме. иҗади кеше булыр дип уйлыйм. Инде күз күрер алай берсе. Әлегә әйтү иртәрәк. Әйе, иртәрәк мин уйлыйм шундый дөрес, иҗади һәм инде ни шу иҗат була инде. Иҗат белән бәйле була. булачак ана. Кем булса да яра. Һөнәре сезнең Булат Әле малай нишли, каратега йөриме? Машиналар уйныймы? Каратега йөрми, биюгә бераз осталыгы бар, моңлана бераз, тик иҗат юлында күрәсем килми минем угылымны. Миңа калса ир кеше нидә булса, теге Төпле белем алып, белем алырга тиешли. Әлбәттә бәхетле булсын, иң мөһиме. Шул гына тиянинең иң яхшы теләге шул бит инде. Тора-бара үзенә сәне сайлый инде, антына без каршы килә алмыйбыз. Әле иртәрәк. Үзегезнең балачак ялларыгыз гомумән тормышка аштымы менә? Ашты. Менә сез шулай хыялланган Мин балачакта. Әйе, Җырчы булырга Мин шундай җырчы булдым дип. Әйе, мин бик хыялландым балачакта, җырларга микрофонны тотып, шулай җырларга, сәхнәгә чыгарга. Кем булып җырлыйдыр менә кемнәрне карап? Бик тә илһамланадыр ям. Анда Беләсеңме? Пугачева. Пугачева да әлбәттә. Хәтерисеңме шундай Хамдулла тапшыру бар Тимергалиева. иде. Утренняя звезда. Әйе. Шуны Ул воскресенье көннәрендә буладыр, көне, якшәмбе көнендә. якшәмбе, әйе, мин аны карап, иртән торып, шуны гына карыйдыр идем. Аннары музыкаль мәктәптә укыдым. Общеобразовательный предметлар миңа инде юк, миңа сольфеджи, музыкаль литература, вокал. Юк инде, скрипка түгел, пианино, инструмент инде. Хәзер дә уйныйсың Гамма. әле? Син балалар өйрәтә дип ишеткән идем мин. Әйе, балаларны Вокал өйрәтәм, укытучысы. вокалны өйрәтәм, җырларга өйрәтәм балалар. Тавыш. Балаларым, Аллага шөкер, лауреатлар. Бер укучым белән без бу елы беренче урынны алдык әле. О! Дуэт башкарып. Дуэт башкарып. Нинди җыр булды инде татарча? Сусау. Сусау. Күңелдә минем туган як, бигрәк тә якын шул син. Кырларын өстеннән искән, җилләргә хәтле сусыйм. Тезләнәм чишмәләреңә, бетми тик сусау.
соғына, сусаудан яңаны күңелге, су салып тұрсаң ғына. Зор көйлер белән салып торыймы, рәхмәт. Син су сауына җырлауга ничектер сусап киттем, шуңа су иттем. Шулаймы? Ярар, мен Буламы инде бәлеш жарсы килә башлады инде. Әйдә, бу Кайчан бәлеш пешә инде. Монда аның ишлеге шул бәлешнеке кебек, шулай бит? Әйе, шул бәлешне кебек бәрәңге, ит, суган, туз һәм борыш. Әйе, шулай. Oldu. Başka компонент булмый ул бәлештә? Башка компонент юк бит инде анда. Юк, башка компонент юк. Суган Сезнең французча итегез Эльвира. Әзерме инде ул? Монда нәрсә эшлисе генә калды? Менә шушы рәвешле тизәбез булат бүтән ашаган ризыкларны шулай катлап тизәбез. Арасына сметана салып менә шушы рәвешле. Biraz buna tutup durduk. Bulmay üstüne koyarız. Ya senin balaşa kıyalı. Bu Belekey'den mektepte bizden klas saatleri uyuştura turganlar idi. Belekey'den indi. Klasny şahsı batayında. Bütünley Belekey'den tutunsak, yılak tuğmuştan birli min bir tuğaçta bir yılak bulgamın hemen etiyeni yine yuraganlar jirşi bulur mekan edildi. Yuraganları yuşqa kelgen. Şundan başlangan нәрсе инде бу. Әгәр балагыз җылаган икән балачакта, димәк ул җырчы булачак. Яни тәхәррүк олганы да, солганы да белмәдең, җыладың, олтайга хәтле яннан соң бераз басылдың. Һәр вакыт әйтәләр иде, җырчы булыр дипте. Мотор җылагансыңдыр син. Бәлкем инде белмәй була тантысынып. Я кушылып. Ансынып хәтерләп бетерә алмыйм. Шуңа күрә оннан соң миңа угыш кирәк буласы булат, табигали. Бармы? Тёрка. Кыргыч мы? Он кирәк. Булачак. Тестаны яктык, майонез кирәк. Шуннан инде балалар бакчасында җырлаталар иде. Һәр вакытта дагы үсеп төшкәч инде төрле мәктәп чараларында инде шуннан соң бер вакыт класс сәгатендә сорадылар мәктәптә. Синең үскәч кем буласың килә дигән сорауга мин булай дип җавап биргәнмен. Хәзер хәтерләмим дөресен әйткәндә, татар теле укытучысы безнең Нуршана хатына әле күптән түгел менә бу фикерләрне җиткерде. Хәтерләсәң, син бер шулай дип әйткән инде. Җырчы буласың килә, татар халкына җыр моң бүләк итү ул үзе бәхет дип җавап биргән инде бу 3нче класста вакытта. Аның хәтерендә калган шушы сүзләр, шулай булгач, белмим инде. Менә шушы рәвешле. Менә бит. Ничек әйтергә кирәк булган? Алланың амин дигән вакытна туры килсәң, Булай икән бит. Я сиңа кирәк. Бездә хак камыр ясыйбыз да? Әйдә, камыр ясарга кирәк. Вакыт. Камыр ясау синең ул Менә монда бик җиңел булачак. Бик җиңел булачак. Бик гади, без моны салабыз савытка, савыт өстенә салгач, өстенә камырны тутырабыз гына. Әйе, шулай шуң күрә ул шундый бәлеш, ялкыл бәлеш. Вуаля. Булды. Тырып булат. Сөйләнәм инде һәр вакыт. Алып китсәк буламы? Булат фольга белән катлыйбыз. Фольга белән катлыйбыз. Фольга. Мин әллә уйлаган идем. Фольгасы гына. Юк, кибеп китүе бар. Шуңа күрә фольга белән катлыйбыз. Үзең мәмәллисең, үзең булдырасың. Әйе. Так. Бераз гына төшеп торырлык булсын. Булат, син сүндердеңме газны? Газ. Күреп торам, сездә газ икән дип. Юк, газ сүндермәдем. Электр плитасын сүндердем. Хәзер инде булдымы? Тырып тор, бер көтелеп торыйк. Дуслар, озатам мин әлегә. Кыздырдыкмы без духовканы? Эльвираның бу бик тәмле булачак ризыгын духовкага фольганы кирәк аңладыгыз. Кибеп китмәсен өчен. Кибеп китмәсен өчен сезнең күз алдында ничә минутта пешә дидегез? Булат, булай гына шамалап булмый. Ите бераз гына төрле размерда булды, аны калынлыгы шуңа бераз кайнатып торыйк. Дуслар, без сезнең белән тәмле кәрештә рекламага төшәбез. Ya dostlar, тәмле кәрешебез дәвам итә һәм сез күреп торасыз. Без бу вакытта әйткәнчә, алдык бер формага бәрәңге итне салып, хәзер өстенә ничектер ниндидер мөгъҗизалы бер ысул белән камыр салачакбыз. Каплыйбыз дөресә камыр белән. Эльвира бу вакытта безнең менә истәлебез, ул шундый универсаль истәләр, ул истәләр аны куна тактасы итеп кулланыр күбешләр хуҗабикәләр. Җайлы. Бик җайлы. Шундый хуҗабикләрнең берсе. Җайлы бит. Җайлы. Фәкать бит. Сыман сибеләсең ламандар итсен җитәрсең ва. Сөртәсе жуасы булыр инде, жу китәсе булыр инде. Жу китәсе булыр инде булат сездән. Безнең монда Эльвираның инде ризыгы пешә башлады. Бу безнең салат. Бу безнең салат өчен. Салат өчен савыт. Салат өчен савыт. Әйдә менә иң кызыклысы хәзер. Иң кызыклысын карыйбыз. Камырым җитәр микән дип борчыламадым. Размар.
Қаратамыз мын жетер ма қамыр шынап та? жеткіземіз. Ең қорыққаны сол, қамыр жетсін дұру. Ол бит жерде қамыр бұл. Әзгіне қапарат. Иш тоға юқа ғана. Тоғына қамыр. Міне, қожабекелер, әгер де сіз ялқауланасы екен, қамыр Қандан түгіл ол, ялқаудан түгіл ол тез пішірген дейш. Міне қонақлар келгештімді. Нәрсе үшілген. Кесет іше қонақлар кесе? Әйе, шул бик әйбәт оңайлы рецепт. Міне лай бұл. Шабікіне, жайлы ғана. Бұлды бұл. Сіне фольге ясалмайсыңдар өтсен мұны? Бұл рецептіні кім үйреттісің? Қаян көрдің сіңдер? Мен... Міне Эльвира кәбіз елізде қар уақыт француз шәйт ясы бізде. Мен бірнеше атап кірге сағаным бар. Мұны? Әлбетте. Шылай қонақлар келді де. Тыныштандырдым. Білесің ма, Альбина мен әлектерге антқамын. Біздің тапшыру бұл шарты бойынша, тапшыру ақырына келешек мұнда білгіш, шеф-повар, әр, сіңірсіздерін қауып қарап, ғұммен оларға бәйе берешек. Қойсы қыздыр жеңе, қойсы қыздыр енді қорар біз нәрселершілер. Ой, Аллам, достық жеңмемені болады? Достық жеңмемені. Мен достыққа Достық жеңерлік болса, болды ма? Әйе, болды. Бисмилланы айтып, ұзатамыз. Болады. Фольга убит яндырмай. Фольга да керек мені? Әйде фольга жасап. Селекті да фольга керек? Әйде фольга. Білмейм қорқам янмасын деп қорқам. Қаралы, ер Альбина, сен біз фольга білен келе тұрғанда оңаталы, ендір фотома тап болды мен. Сенің инстаграмда румын қыздары. Бұл румын қыздары менің келесі елда программымда ендір шығар деген. Ол бит енді yazılған бит анда, фотоны көрдің да yazılған бит анда, не? Көрмәдім башқасын. Қарамадым. Анда бит yazılған. Мына арақа. Давай, Yazılған. Секрет пока. Секрет пока деп yazılған. Бұл әліге кіші қызықсына башылатқан әшкені деймін. Не болар екен? Ойласындар әлі. Башылатсындар үшін. Әліге бір нәрсе шешмейсің бірнесі. Алар үшін румын қыздарымы? Шын румын қыздары. Осында нешеп жерлер алар? Қазанда түгіл, алар білен мен таныштым Турцияда. Turkish Vision деген фестивальда. Ол енді көптен болды. Әмәдәләке мені қазір команда алар білен ұшындашабыз. Әлігіне алар... Ұшындашабыз интернет аша. Так. Әлігі. Шындай сірлей бір. Сірлей бір. Сен не сәшейсің қазір? Қазір мен салат. Түгіл. Салат түгіл, мен баклажан қыздырам. Баклажан қыздырып салат ясайсың ба? Yok, салат түгіл қыздырам. Шындай оңайлы. Бір рецепт болаша? Бұл бик яқшы таба? Таба бик оңайлы, бик Бик яқшы, оңайлы, бик бұл матур, көкпара табасы, қызыл. бұл қызыл түсті, Қызыл түсті, аның сипаты әбет. Қыздарының мұнда пішіру үші деп етек бик қызық стадияға кірді. Мен ойлым әлінсіз пельмен ясыңыз мүмкін? Шындай зор пельменler ясысы бұл Нәрсе бұла бұл? Бұлар бұл шүшірі соутлар бұла, салат үшін мақсус соутлар бұла. Соңынан оңлаты бітірмен барысында ерім. Yosi оңнашыла ол барысы. Йора, әліге. Сен нешесің қазір? Мен қазір салатқа гүмбә турайым. Бұны қушып жіберем мен де табаны? Қушып жібер, еқа гүмбәді. Я, сүрей әлі, міне тезден жейге сезон. Жей күні ял, қойдарақ планлаштырып тұрасың керек әлі. Бұмен сіз бірнеше айға шы планлар тізейсіз ме? Аңғашылан бұл концерт білен бәйлі планлар тізеге керек аңсыз сөзде жоқ. Ялға қағылышты міне. Балаға, диңгіз керек. Диңгізге әлбәтті майда планлаштырабыз. Меңа керек... Міне, таптым. Шақ керек. Шақ керек. Әйе? Планлаштырабыз. Ял терия барырға майда. Қазір бетіне бек актуаль дейлер. Қырым, хамда Сочи яқлары. Сочи яқларына барабыз. Қайда барасыз? Сочиға. Машина, поезд? Yok, самолет ще біз сала берсек. Самолет. Әйе. Қая дұранда шетеліне қазір қарамайсыз енді? Шетеліне нешеп түлік қарамайбыз енді. Міне бек тыныш түгіл шетелер. Қызғанышқа қаршы, шоған көре барабыз енді өзі біздің яқларыбызға. Біздің қара деңізге. Қара деңгіз, шундай yok деңгіз енді менімше. Сервис қана бек yok кебек. Алай айтмай енді. Қорық бесімісің бәйесіне қышының қатылы болырға мүмкін деп шеттен. Мен бір нәрседе қорықмайым. Ерім қорқыр. Ерім қорқырға тиіш. Міне тауым әйленіп қайтабызын шул темаға ератырға, ерамай қолданырға деп. Қатылыс мен тапшыр башында әйтіп салған ембет әлемін анайым. Әйе. Сізден неше керек ол міне? Ер бірсіне сөйлегендер
Менә ир-атны хатын-кыз шу куллана гына инде ул аңа акча табыр өчен генә кирәк дип, сез ничек дип әйтәсез? Алай дип. Ирләрегезне яклап, үзегезне яклап беренче чиратта. Хатын-кызларга бик каты ташатканнар иде. Ха? Альбина? Мен калса. Яратырга ярамый кулланыргамы, син яратырга ярамый кулланырга яисә? Яратырга. Ничек инде яратырга ярамый? Ничек инде яратырга ярамый? Юк. Яратырга Булатны сүндереп торган. яратырга ярамый кулланырга. Шулай дип әйтәм. Әйе. Әйе. Булышамы, син өйдә күрәсеңме? Гомән, яисә ул өйгә ашарга, кичтән ашарга, йокларга кайта да иртән тагын чыгып. Юк, идә дә күрә, шундый көннәрдә була инде стройка башланса, проектларны төзүгә башладылар инде менә тагын күрмим инде. Мин риза. Иң мөһиме, табып кына торсын. Ярат инде ул. Без аны сагынып, шулай көтәргә мин риза. Кич белән кайта. Тәмлешләп пешереп. Үзегезгә әле менә гадәт әйтәләр, шабат ашының шабатасы булмый диләр, әйтәме? Әйе, итекченең итеге, Итекченең шабатаның итекне, шабатасы. менә шабатасы юк ди. Үзегезгә йорт саласызмы менә? Әйткәне бармы? Рафаэль. Әйткәне бар хәзер Так, инде. бәгърем син сорыйсыңдыр инде, кайчан безнең үз йортыбыз булачак дип. Мин сиңа әйтеп куям. 5 елда әле менә зур проектлар, бу-фәлән кешегә йортка саласы бар, аннан соң менә булачак. Юк, алай. Әкрен генә кыштырды башладыгызмы менә? Әкрен генә әле бит инде йорт салыр өчен урын кирәк. Җир кирәк. Җир кирәк. Әгерҗидә күп бит. Килегез. Әгерҗигә. Син бит үзең әгерҗидән киттең менә. Әгерҗидә күп, анда бик табигать матур өчен. Иж буйлары. Анда кунакка гына кайтабыз инде. Шулай. Шулай. Син туган ягына кайсы як саныйсың? Туган якны мин сайлым, Шалыда туган. Шал туган. Үскән Америкада, Германияда. Германиядә 5 ел. 5 ел. Немец теле өйрәнеп. Өйрәнеп шулай. Хәзер хәдересме немец теленә берәр нәрсә? Хәтерлим. Анда безнең беләсеңме, урыс мәктәбе иде, анда урыс балалары. Аңлашылды. Немешә сөйләшергә туры килмәгәндә. Җир булса, йорт булачак диде. Булачак калай берсе. Мин сиңа бер сереңне әйтәм, эш бара тапсаң, җирен бушка бирәләр. Менә бит Азыннан да бик ярак булмый ди. Шулаймы? 100 километр ерак. 100 километр ераклыкта. 100 түгел инде, 100 түгел. 20-30 чакрым. Кыздымы? Ирләрне яратырга, ярамый кулланырга, Яратырга, бары тик яратырга гына була. Аларның начарлык белән җиңел булмый, бары тик яхшылык. Яхшылык. Яхшылыкны үзеннән башларга кирәк. Яхшылыкны Ирләр алар була торасың, балалар шикелле дип әйтергә дә үпкәләмә. Балалар шикелле. Балалар шикелле. Аларны карарга кирәк, ашау пешерергә кирәк, кирләрне чурга кирәк. Бүтән нәрсәләрне эшләргә кирәк. Балаларга шулай бит. Матурым дип әйтергә кирәк. Алтын сүзләр сөйли. Альбина. Әйдә пешерергә әле. Әйдә пешерергә әле алайса. Эльвира. Эльвираның бик кызыклы рецепт күреп торам мин монда. Күрәсеңме? Калдуй. Башта зур буҗра, анысы кичерәк буҗра алып, нәрсәдер эшләп монда. Илһамланып китсәк, бу буҗралар бик күп булыр әле. Олимпийский. Буны хәзер кулланылып табылсын өчен. Олимпиада дигәннән спорт белән кызыксың барасызмы? Телевизордан карыйсызмы, кадр матчларга йөрисезме? Вакыт калмыймы, концертны күбрәк вакытны ала? Гаилә, балалар. Күзәтергә тырышам, чөнки концертларда булган вакытта шактый гына тамашачылардан да бар җиңдеме, металлург җиңдеме, нәрсә, ничәгә ничә счетлары дигән сәләләрне һәр вакытта ишетәм. Элегрәк мин Ак Барсның бик бик көчле фанат идем. Элегрәк. Хәзер бераз гына вакытта җитеп бетми дөресен генә әйткәндә, аннан соң җәй көне бездә булган мәсәлән чемпионатта мин бик ныклап, бик җентекләп күзәттем, үзем кул барып карарга тырыштым. Андый нәрсәләрне яратам. Бу дөнья чемпионаты инде су төрләре буенча. Әйе, шуның хакында. Төрләре буенча дөнья чемпионаты шулмы? Әйе. Дәйсәң буенча. Син Альбина, синең спорт ягыннан ничек? Спорт ягыннан бассейн яратам үзем. Үзең. Йөзәргә. Йөзәргә һәм фитнесны яратам. Вакыт кына булса. Алар сине яратамы? Алар мине ярата. Бассейн белән фитнес көтеп калалар. Бассейн көтеп кала, фитнес көтеп кала. Майны рәхәтләндем генә мен. Майны кирәк ул. Гомумән баклажан майны бик күп ярата, үзенә сеңдерә әле. Баклажан ярата, гөмбә бар бит әле. Баклажан белән гөмбәне бергә пешерәбез безнең ничек? Әйдә бергә пешерикме? Әйдә пешереп карыйк. Нәрсә булса шул булыр ди.
Bu dostlar bizning topshirig'imiz ko'proqda improvizatsiya qaytib qala. Ijrochilar o'zlari da narsa kelib chiqasin ko'proqda bilib bitirmaylar. Shuni misyon qilmaydi bu ko'proq bir turli kelib chiqa bo'ladi. Sizning yonda bunda kameralar ostida ishlaganda boshqa turliroq bo'lgan mumkin. Ya do'stlar, Elviraning mana bu sovutlari hozir, bu sovut endi bunda salat bo'lacaq, shunday bit. Elani uzatam. Uzatık. Siz qizlar ishlagiz. Siz ijod ishlari bo'laraq, ijod deb siyladik bugun ijod turida siylashib oldik. Biz sizning bilan yangi jurlar, kliplar, bundan planlar, endi ijodiy planlar bilan yashaysiz degan bir qiziq o'stira berdik. Qo'ygal bo'ladi. Sen ishla. Men o'zim Tovani. Ham siylagiz. Elvira sendan boshlaydi. Planlar bir grandiyoz endi bizning bo'ladi. Odatdagi şeyga chiqqanda konsert qo'yasiz. Yangi jurlar yozdirdim endi shoqda. Jeykin avlatlasa Allah bir sala bersa, yangi klip üstünde ishlarga isep bor. Eliga endi jurga ekan aytmayman albatta. Meni har vaqtdagi yo'q, mo'ngli jurlarga har vaqtdan tegi ekrangina turmada ko'pirdan sikirga turam. Endi bola ko'tarib yurim klipning boshdan oxiriga xatli. Shunday narsalarga ko'nikkan endi mana mensida boshqa turli klip tushirasan kela ola bersa. Bunday bo'lsa endi boshqa endi yumor teatri bilan birgalikda Mensa menga xos bo'lmaganroq klip tushirga deb hisoblab turaman ola bersam. Sho'q yangi jurlar ustida ishlaymiz. Menga qadar men bor muhabbat turida jurlasam, hozir endi repertuar biroz o'zgarib tushdi. Muhabbatdan hozir baxtli oila turmushidan endi baxtli yozmish, tag'in uchrashiq, baxtli bo'lib, men baxtli degan yangi shir yozdirdim. Yozmish degan yozmish qarshamaysizmi o'zi? Yozmish qashadam. Sudba deylar. Yozmishqa bo'lib ishonam, ham endi mening multimatikaga bog'liq jurlarimda ko'p. So'rovchilar bor, qo'y bir yerlarda, masalan, siz bitingiz kliplaringiz biladi, jurlaringiz biladi, har vaqt baxtsiz muhabbat o'zingiz tortib ketirmaysizmi, qo'rqmaysizmi degan so'rovlar bor. Yurovlarga ishonmayman albatta, tek kim bag'ishmaydi desa? Yo'q, qansin, bunda qizlarimiz ezgina. Temin birayin ular. Ko'p marotavalarında qizdiramiz do'stlar. Bu innovatsion istikli marmar istiklinar shunday. Bu biroz qizdirib bo'lmaymi, ana qiziqroq. Qalaytib boshlasin deb. Mana shu. Shular. Kliplar demak, ketabisindir yangi janrda klip Elviradan Albina Apanayevadan. Menimde yangiliklar bek ko'p. Mana Elvira aytib bitti, aning shunday настроение berib turgan ko'proq jurlari. Menim endi bir motor jurgina yozdirdim. U aning ismi Mingli Xatira. Mingli Xatira. Sen keraksincha mingli qo'shdim. Qo'shdimda aytib bo'lmay, men sog'indim shunday salmoq jurlarga. Ketmaydi kerak. Ketmaydi tugul. Mana har bir kishining bo'lar shunday mezgillar, u narsadir ko'ngil holatine bog'liq. Нәрсәдер моңлана, ниндидер илекеге булган хәлләрне, менә сагына, хәтерләрне яшьләйсе. Шундай җырны яздырдым. Һәр кешенең була торган хәл ул шуан күрә. Син үзеңнең халәтеңә туры килердә, инде бер салмак җыр яздырдым димәк. Бер салмак җыр, аны инде татарча салянкаларда җырланды. Мен Аллага шөкер. Инде җыр әйсеме? Моңлы хәтер инде шул инде. Шул һаман шул җыр турында әйтәм. Клип төшерәчәксең үзеңә. Юк, клипны бүтән җырга төшерәсем килә. Яңа җыр әле ул яздырылмаган, сүзләре бик кызык. Һәрбер хатын кызга килешә бу шушы җыр. Лейла Дәүләтова мәллә авторы? Әлбәттә. Ha? Әлбәттә. Күрдеңме, шундук белдем. Лейла Дәүләтова. Вот еще малайсың бит инде хәзер үзеңдә иҗат кешесе бит инде син. Син беләсең бит инде. Рәхмәт инде шундай инде мин шундай. Эләгез кызлар, салат вакыт безнең бетеп килә. Әле салатыгызга нәрсә шисе калды? Салатка мин турадым борыш шундый кызыл. Анарсын помидорчиклар, әзгенә суган, әзгенә күп кирәк түгел. Һәм инде зер яшерүгә. Ярар хәтирә дигәннән үзегезнең мәктәп елларында укыган бергә классташлар белән очрашулар ясап торасызмы? Очрашуга йөрисезме гомумән андый? Яшь чакта бергә укыган менә укучылар белән мәктәп очрашуы дип әйтәбез инде без. Күптән күрешкәнем юк. Менә юбилейлар нәҗәле булмый 5 ел, 10 ел, 15 ел шундырак. Нишләптер юк бездә. Нишләп белмим, менә чакырасы килә бөтен. Синең беренче сыйныфта кая тәмамладың? Шаулыдамы? Шаулыда. Юк, беренче 11-не шаулыда, әлбәттә. Соң менә 7-нче мәктәпне
бар безнең, мин бит Казанда торам хәзер. Февральдә була инде ул, обычно беренче суббота, февральның суббота. Февральның беренче атнасында. Шундасы, шуңа күрә Казанда була, нишәптер бар булмый. Шақыру келдіме сен бірер таптар? Шақыру да килмей. Қараңыз әлі 7-ші мәкте. Сіз нәрсәнді, ә? Танисыз ма? Альбина Панаева? Шақырығыз сіз? Барасы килә, күрәсе килә, классташларны. Сәлам, кем мине таный? Оқытушыларны. Оқытушыларны әлбәттә. Безнең шундай кызык мәктәп иде ул, әйбәт. Мин йорт янында гына. Менә шул нәрсә кызык. Мин анда Дәрескә гел саңа калып киләдер беренче дәрескә. Кая беләсең син? Чөнки кем менә мәктәп янында яши, ул һәр вакыт шул. Дөрес, мин анда. Ул инде сөйләде, ул бөтен җирдә шул менә. Сөйләдем шулай. Юк, сөйләмәдең. Чөнки безнең белән нәкъ шулай иде. Әйе. Карча педагог килиятендә укыганда кем иң якыны тора, шул иң соңнан саңа калып киләдер. Мин дә Кириләп пешеп, өлгермәдем бугай. Вәт. Соңгы син беренче тур, син соңгысы түгел. Ярар. Син шуны әйтмәкче инде инде. Әйе, шул. Мин сүзләр. Кызык хәлдә. Сез дә ничек ул яктан? Булат, без соңгы 5 елында инде классташлар белән күрешкәне юк. Мәктәпне бетергәч тә бик ныклап, бик җентекләп оралашып, шул рәвешле ниләр белән якынлашып беткән икән. 11 ел буе мәктәптә бергә укып, ул бит инде Сыйныфтан бала булдыгыз менә. Без сыйныфта татар классы идек без, һәм инде безнең ялгышмасам без 6 кыз, 3 малай гына идек 11-нче сыйныфта. Аңа кадәр 17 бала идек. Син кая укыдың суган? Балык бистәсе. Шулай Мәктәптә бездә бит битләрмә кайнар сәлам шулай. Бездә 16 кыз булгандыр. 16. 13 малай булгандыр. Безнең татар класс сыйныфы. Шәһәрдә шулай инде. Синең помидорларны тәмле. Татар сыйныфы. Тәмле. Үстердем дип әйтмим инде. Ярар, үстерүдән нишәп, җәйкенә үстерештергәләштермисезме ди берәр кайдан да? Бакча, дача. Үстерешкәлибез әлбәттә, Булат. Әлегә бакча юк әле. Нигә балык бистәсе мәсәлән, помидорлар, бакча, рассадалар утырттылармы? помидорлар үстерәбез. Келшәләр. Кемнәр? Келшә. Келшә? Келшә диләр. Рассадынмы? Әйе. Помидор келшәләре дип сөйлиләр безнең якларда. Һәм алар инде әзер. Алар тәрәс төбендә инде бераз гына күтәрелгәннән соң күчереп башка савытларга утыртылды. Шуннан соң диләр тагын да бигәйләрдә, шуннан теплицага күчерелде. Теплицада инде алла бирсә. Алла бирсә инде ныгыйлар да сабан туйга кадәр инде күчереп чыгарып утыртабыз ачык һавага. Достар, тапшырыбызның иң тәмле вакыты дегустация сар вакыт килеп җитте. Һәм килеп җитте безнең яныбызга бик оста пешекче, Казанның иң оста пешекчеләренең берсе дип әйтер идем мин. Тәмле булсын рестораннар шелтәре, шеф-повары, хуҗабикәсе Ризапа Хусейнова. Ризапа, хәерле көннәр. Хәерле көн Булат, хәерле көн тамашачылар. Менә студиягызда шундый тәмле исләр. Ой, үзем дә кичкә генә тоелып торам. Әйе, субханалла, шундый матур иттереп әзерләнгән ике ризыкка да күз салып алдым. Әлбәттә, иң беренче менә бу салатка мин үземнең килеп кергәннән соң ук карап исем китте, шундый матур иттереп. Әйе, ул менә бер карасаң, менә бу инде яз көнендә безнең кышлар оя кырып бит инде йомырка ясыйлар менә нәкъ шундый. Сез исемен дә белдегез, язгы салат дип атала. Язгы салат дип аталамы? Әйе, мин әле кыш ясы дип әйтер идем. Ярый икән кыш ясы да әйтергә. Бик матур, бик оригинал. Әйе, менә кичкенәсен генә алыйм әле. Аның камырын ашарга да мөмкин, дуслар. Камырын калдырсагыз да була. Монда төрле шәнчек тә ярый. Ну, камырны инде катлы камыр, аны әлбәттә ашарга кирәк, бик тәмле бит инде ул. Монда һәр кемнең үз эше. Әйе, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу үзенә күрә бер Жульенда да хәтерләтә ул миңа. Жульенда шәүт сар, төрле савытларга. Тәмле. Бик тәмле. Тәмлегә. Тузыдан җитәм. Шундый тәмле, гөмбә бик тәмле. Гөмбә, йомырка, бутан барысында төрле. Әйе, бик тәмле. Бик тәмле. Бизәлеше, әле бит ризыкны гына Булат пешерү генә түгел бит әле. Аны матур иттереп бизәп, табынга чыгарырга кирәк. Бизәүдән күп әйбер тора. Менә шундый матур иттереп шәшәкләр ясап куйганнар помидордан, борыштан. Үзе барысында үзе. Менә булдырган бу кызыгыз сезнең, субханалла. Менә монда безне сауыттан алдырмадык, Ризапа. Әгәр сауыттан бушатсак, формасы китер иде кебек. Әйе, әлбәттә шулай, әйе. Юк, мин аны моннан булай гына кисеп алып карыйм. Ите бар. Бу татарча ит, французча итне үзебезчә
Татарча итке үзгәрттек инде. Татарчалаштырдыгыз инде. Татарчалаштырдык, әйе. Яхшы булган Шунда ничә баны итеп без карыйсыңар. әле французский дип әйтергә тиеш. Әйе. Тим ТВ каналында. Сез французлар бездән өйрәнегез. Әйе. Тим ТВ каналында шундый тәмле иттереп татарча пешергәннәр дә инде. Әйе. Татар кызлары, татар егетләре. Аны ничек иттереп французский дип әйтергә? Юк, Юк, үзебезнеке. ярамый, Татарча үзебезнеке. Менә бөтен компонентларда диярлек. Әйе, менә бәрәңгесе пешкән. Пешкән буларга Әйе. тиеш. Озак тоттык. Менә Сусыл шундай күренеп тора. помидор да салды өстенә. Помидор өстенә сыр. Сырны дип пешеп чыккачрак. Әйе. Сыйып кына. Бик тәмле булат. Бик матур. Әйе, бик матур. Артык майлы да түгел. Шундый телләрне тарлык булат. Җиренә Ашарсың. җиткереп, Җиренә җиткереп пешергән. Молодец. Әфәрин. Яхшы. Бишле Бишле. билгесе. Бишле. Ризапа инде итендә кабып карыйк. Әйе, менә итендә алам. Пешеп чыгар микән, юк микән дип сез үзегез бәягезне әйтегез әле. Пешкәнме менә? Ите өчен бик борчылды инде. Һай, ите. Ите бигрәк тә тәмле. Булганмы? Әйе, итендә шундый тәмле сарымсак тәмнәре бар. Беләсезме нигә шулай? Мин монда әле үземне ничә инде ел дип әйтерлек монда пешерәбез. Шундый бер кызыклы гына ни күрдем, эксперимент дип инде ысул. Ул итне башта тапалады, әзгене. Аннан соң сарымсакны кисеп, турап салды өстенә. Һәм өстендә сарымсак килеш тапала бетерде. Сәгемин тапаладым инде аны. Ләкин сарымсакны самсык сыга торган ибер аша түгел, кысып чыгара торган ибер аша түгел. Кисеп өстенә салып ит белән бергә тапалады. Әйе, бик тәмле. сиздерелә. Әйе, менә шуңа. Тәмле булган. Бик тәмле. Яхшы Әйе, аңлашылды. бик тәмле. Я, менә монда безнең салат. Бу салат, җылы салат дип атала мин хәзер. Әйе. Бәлкем сумка киткәндер, гөмбә белән Баклажан баклажанны бергә кыздырып дип пешереп алды да. Турап салды кызыл татлы борыч, помидор, мәгълүматлар, туз, һәм әлбәттә яшел үлән. Әйе. Сельдерей бу матурлык өчен. Әйе, сельдерей. Матурлык өчен. Матурлык эшендә ашарга да бик тәмле ул. Сельдерейне кушыттырмадылар мин ишәттем. Кирәгеннән артык була бит. Ашарлыкмы, тәмле булганмы? Бик тәмле. Бу салат эксперименталь рәвештә. Бик Апанай тәмле. салаты. Әйе. Бик апанай салаты. Әйе, апанай салаты. Альбина Апанаева өчен киерсен менә монда. Шулаймы? Кушыттырайды. Ул пешерде. Бик тәмле. Диетик салат дип әйтер идем. Майонезы да салат юк. шулай. Әйе, майонезы юк. Сельдерей әлбәттә инде сельдерейне бигрәк күбрәк ашарга кирәк. Менә бу салатны ашаганда сельдерейне кабып җибәрсәң ярыймы? Нишләп ярамасын Зыяны юк, инде? монда, Зыяны юк. Ул бу бит компонентларга сельдерей ул бит һәрбер ризыкка салсаң да бер нәрсә дә булмый. Аны ашларга да борчак ашына салып сельдерей җибәрсәң дә үзенә бер төрле тәм бирә ул. Шулай ук борщка да, шигә дә, солянкаларга салсаң да үзенә бер тәм биреп тора. Әле Савыт ханым, бу ялкау бәлеш. Менә моны кисерә кирәк инде хәзер. Кисеп карыйбызмы? Әйе. Ничек килеп чыккан шул белмибез. Әле моны капта карамадык, итен дә Без аны белмибез. булат монда куйык әле. Хәзер. Бик матур. Хәзер аламын. Сауыты Кукмараныкы инде әйбәт. Әлбәттә. Ой, бик әйбәт. Сез бүләк иткән таба белән үземдә кулланам. Бик әйбәт табалары. Күрдегезме? Әйе, Профессиональ белгеч сүзләре. Әйе, бик әйбәт табалар, бик Кукмара әйбәт. табаларын алырга ашыгыз. Мин дә капып карыйсы килә башлады. Әйе. Инде шуны хәтле бик мактаган икән. Бирәк мин дә сезнең белән бергә. Әйдәгез булат. Бүген кагыйдәдән бераз читкә тайып ясыйк әле. Пешкән бу? Тәмле булган. Бик тәмле. Бик тәмле булган, карале. Бик тәмле булган. Шундап та. Әйе, менә булат. Камыр капып карыйсы килә. Әйе, камыры да әйбәт, бәрәңгесе дә пешкән, ите дә пешкән. Нәрсә әйтәсе килә? Бишле икесенә дә Әйбәт. зур гына бишлеләр куясым килә. Килеп Артык әйбер дә кушмаганнар. Үзебезчә матур иттереп, безне битене татар халкы бәрәңге ашыйбыз, ит ашыйбыз. Менә нәкъ бүген хөрмәтле тамашачылар, үзебез ашый торган ризыклар, матур артистлар әле кемнәр икәнен белмим, апанай гына дип. Альбина Апанаева монда Эльвира Хаматова иде. Менә шулай Эльвира кызларга Хаматова. инде әлбәттә бик матур җырлыйлар. Ничек иттереп пешерәләр, ничек иттереп сәхнәдә, ничек тәмле пешерәләр булганнан барда була. Яшьләргә, җырчыларга уңышлар телим. Ризыклары бик тәмле. Билгесе белән бүген килешәм, чөнки үзем куап карадым дегустациясы. Чынлап та бик тәмле булган икән. Шуңа монда бер сөйтәм, хәтта Риза Пагил ул тигезлек билгесе ясарга тырыша.
Күпчелек ишаракта дип әйтик, ләкин бүген чынлап та шулай. Юк, дөреслек белән ясарга тырышам. Дөрестлек белән. Риза бик зур рәхмәт. Бездә бүген белгеч ролендә тәмле булсын рестораннар шелтәре, шеф-повары, хуҗабикәсе Риза Хусейнова иде. Аңа бик зур рәхмәт. Эшләрегез гөрләп барсын. Сезнең дә хәзер нәкъ менә туйлар, юбилейлар, бәйрәмнәр, никахлар сезоны җитә. Аллаһа шөкер. Кешеләр сезгә килсеннәр, тәмле ашасыннар, шөкер. рәхмәтләр әйтеп китсеннәр. Я кызлар, инде Риза бабыз китте, үзенең фикерләрен әйтеп, куап карады ризыкларны. Уку башламый. Үзенең куап карады, монда күп бер карама. Аны мин ашадым. Шулаймы? Беренче Бик тапкыр. тәмле булгандыр. Тапшыру барышында бик дегустация салган юк, түзмәдем. Теманы бик озак тордыгыз булат. Әйе, рәхәтләнеп. Тик әле барып җитә алмадым, башладым мондан, бу салат. Куап карады, бигрәк тә менә монда мотор бизәлеше, мотор итә салышын аерым ассызыклады. Менә бу ничек пешкән икән дип буларында сорады, аңлаттым. Бу язгы, кыш ясы дип үзенчә исем бирде, мен әйтәм язгы салат. Матур. Инде кыш ясына ашаган. Бишле бер сүзсез, тәме буенча да бик тәмле. Салатны куап карады, син салат диетик салат дидем. Намда сельдерейны шуй мотор бизәгән, сельдерейны кушсаң да бер нәрсә дә булмый ди. Сельдерейны гуман ашка да истәргә була ди, бик файдалы, бик тәмле. Шундый үзенә күрә бер аерым тәм бирә торган үсемлек, яшелчә. Куап карады, җиренә җиткән, барысы да урында, шулай ук тел сельдерелек түгел. Синең салатыңа икенче ризык. Шулай ук куап карап, бик тәмле диде. Бик тәмле пешкән, җиренә җиткән, сусыл, кибеп китмәгән. Һәм инде монда бәлешне куап карап, шулай ук бары тик бишле билгеләре генә бик тәмле булган. Инде мин дә түзмәдем, куап карадым. Йомшак, итләре дә пешкән. Кызлар, җиңү билгесе бүген миндә. Шаяртам, икегез дә молодцы, икегезгә дә кул чабырга була. Бер-берегезгә кул чапсагыз, молодцы икегез дә. Бүген дуслык җиңде, үзегез инде әйтеп торабыз. Ай, дуслык җиңәр микән дип. Әлбәттә шулай булды. Әйдәгез башлыйк дип тапшыруыбызга беренче килгән Альбинадан. Альбина Апанаева, бик зур рәхмәт сиңа. Менә бу тапшыруыбызның спонсоры Кукмара металл завод заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба синеке бу таба беләсезме? Мәрмәр ислекле инновацион савыт саба. Мондый югары технологик ислек сезнең савыт сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, табак һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз. Һәм инде шулай игътибар итәргә кирәк, андый табалар алганда бездән башка алсагыз, андый әнә Кукмараның шундый фирменный логотипы бар, Кукмара дип язылган. Һәрбер савыт сабасында, кастрюлендә табасында бар. Бары тик сыйфатлы, яхшы савыт сабалар гына алыгыз. Спонсорыбызга зур рәхмәт. Я кызлар, рәхмәт сезгә дә килгәнегез өчен, кызыклы рецептлар тәкъдим иткәнегез өчен менә бүген. Уңышлар сезгә, иҗади уңышлар, гаилә бәхете теләп калабыз. Сезнең дә теләкләрегез булса, тамашачыларыбызга рәхмәт итегез. Рәхмәт. 15 секунд сезнеке. Әлбәттә. Шин күңелдән шундый матур тапшыру ТМТV каналга бик рәхмәт. Һәм дә әлбәттә сиңа булат рәхмәт. Рәхмәт Альбина. Эльвира, сиңа рәхмәт. Яхшы көндәш булганың өчен бүген. Шокыручыларга бик зур рәхмәт, тамашачыларга бары тик җылы сүзләребезне, җылы фикерләрне генә җиткерәс килә. Язлар белән һәм инде тәмле ашык, тәмле яшик диясем килә. Һәм тәмле көрәшне ТМТV каналында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.